Сәлам, сезнең белән Галимҗан абый һәм без бүген инженер курсларын өйрәнә башлыйбыз. Безнең максат үзебездә техник иҗади сәләт ачу һәм аны үстерү. Әйтегезче, нинди өлкәләрдә файдалы булыр иде бу сәләт? Мәсәлән, без үзебезгә компьютер җыя алабыз, квадрокоптер җыя алабыз, очкычлар җыя алабыз. Тагын нинди идеяләрегез бар? Бүгенге көндә тагын бик популяр тема ул акыллы йорт, транспорт, ясалма интеллект, роботлар һәм башкасы. Бу проектлар бүгенге көндә барысы да реаль һәм сез моны үз тормышыгызда чынга ашыра аласыз. Дәвам итик. Барыбыз да беләбез, безнең тирәлектә булган барлык электр җиһазларына да электр тогы җан өрә. Фәлсәфи яктан караганда электр тогы бу җиһазларның кан әйләнеше системасы кебек. Экранга игътибар итик. Безнең бар манипулятор. Манипулятор кешенең кулына ошаган һәм аның бар скелеты. Шулай ук манипуляторның бар баш мие, мәсәлән, ул микроконтроллер яисә микропроцессор. Шул ук вакытта бу җиһазларны үзара берләштерә һәм аларга эшләргә мөмкинлек бирә, алар буенча хәрәкәт итүче электр тогы. Ләкин нәрсә соң ул электр тогы? Дәвам итәбез һәм менә ул җавап. Электр тогы ул корылмалы кисәкчекләрнең юнәлешле хәрәкәте. Бу җөмләне бергәләп кабатлап карыйк. Корылмалы кисәкчекләрнең юнәлешле хәрәкәте. Моны үзегез өчен хәтта тизәткеч буларак та куллана аласыз. Корылмалы кисәкчекләрнең юнәлешле хәрәкәте. Әйтә аласызмы? Корылмалы кисәкчекләр турында без нәрсә беләбез? Беренчедән бар безнең уңай корылмалар һәм тискәре корылмалар. Экранда алар плюс һәм минус тамгалары белән исәпләнгән. Тагын без нәрсә беләбез? Мәсәлән, уңай һәм тискәре корылмалар бер-берсенә тартыла. Уңай корылма белән уңай корылма бер-берсеннән этелә. Шулай ук тискәре корылмада тискәре корылмадан этелә. Уңай һәм тискәре корылмаларның килеп чыгышы, аларның физик асылы ул матдәләрнең төзелешенә бәйле. Ягъни атом төзелешенә карасак, аның бар уңай корылмалы үзәге һәм аның тирәле хәрәкәт итүче электроннар. Бу мәсьәләләрне сез тулырак өйрәнерсез физика һәм химия курсларында. Бүген безгә алар турында нәрсә белергә кирәк? Корылмалы кисәкчекләр булып, үткәргечләрдә электроннар, электролитларда ионнар, мәсәлән, анионнар һәм катионнар, шулай ук газларда, мәсәлән, шулай ук ионнар һәм электроннар булырга мөмкин. Әйткәнемчә, бу әйберләрне сез тулырак һәм тирәнрәк итеп физика һәм химия курсларында өйрәнәчәксез. Хәзергә әйдәгез аларның исемнәрен истә калдырыйк. Димәк, без белдек электроннар, без белдек ионнар һәм бу кисәкчекләр корылмалы кисәкчекләр була. Безнең өчен яңа сүз корылма. Нәрсә соң ул корылма? Сезнең бу турыда элегрәк ишеткәнегез бар идеме? Корылма ул физик зурлык. Физикада без һәрбер нәрсәне ничек тә булса үлчибез. Мәсәлән, ераклыкны без ничек үлчибез? Километрлар булырга мөмкин, метрлар булырга мөмкин, нанометрлар булырга мөмкин. Авырлыкны ничек үлчибез? Ул булырга мөмкин килограммнар, граммнар һәм башкасы. Шулай ук корылманы да физикада ничек тә булса үлчиләр. Электр корылмасының берәмлеге итеп француз галиме хөрмәтенә кулон кабул ителгән. Электрон иң кечкенә тискәре корылмалы кисәкчек. Бер электрон корылмасы зурлыгы 1,16 тапкырланган 10-ның -19 дәрәҗәсе кулон. Башкача язсак, ниндидер 18 ноллы кечкенә генә сан. Димәк, бер электрон шундый кечкенә корылмага ия булгач, бер кулон булсын өчен ничә электрон кирәк икәнен исәпләп карый алабыз. Бу сан шулай ук экраннарда күрсәтелгән. Ниндидер 15 ноллы зур сан. Ягъни, мәсәлән, без 1 километр араны үтер өчен 1000 адым ясаган кебек, бер кулон корылма барлыкка килсен өчен шундый зур сандагы электроннарны бер урында тупларга кирәк. Дәвам итәбез. Без әйттек, электр тогы ул корылмалы кисәкчекләрнең юнәлешле хәрәкәте. Моны тулайрак аңлар өчен һәм тулайрак күз алдыбызга китерер өчен, әйдәгез электр тогын су агымы белән чагыштырып карыйк. Су мисалын карасак, безнең торбалар буенча су ага. Шулай бит. Су агымы барлыкка килсен өчен безгә кирәк насос. Насос барлыкка китерә ниндидер басым һәм шушы басымның тәэсире аркасында безнең торбалар буенча су молекулалары ага. Электр тогы мисалында шул ук хәл күзәтелә. Ләкин бу очракта инде безнең насос түгел, бу функцияны башкара ниндидер чыганак, мәсәлән, батарейка. Батарейка безнең барлыкка китерә басым түгел, көчәнеш. Көчәнешнең тәэсире аркасында безнең шулай ук ниндидер корылмалы кисәкчекләр, мәсәлән, электроннар үткәргечләр буенча хәрәкәт итә башлый. Су
Су мисалына кире кайтсак, суның торбалар буенча хәрәкәт итүенә комачау итүче ниндидер факторлар бар. Мәсәлән, безнең краннар ябык булырга мөмкин, торбаларның юанлыгы һәм башкасы. Шул ук хәл күзәтелә электр агымы мисалында да. Безнең корылмалы кисәкчекләр үткәргечләр буенча хәрәкәт итә. Үткәргечнең ниндидер каршылыгы бар. Аннары сез экранда күрә аласыз. Алар үтә мәсәлән лампочка аша. Лампочканың шулай ук ниндидер каршылыгы бар. Һәм башкасы. Шулай итеп, электр челтәрендә нинди элементлар бар? Беренчедән, безнең бар ниндидер чыганак, мәсәлән батарейка. Ул безгә бирә ниндидер көчәнеш. Шушы көчәнешнең тәэсире нәтиҗәсендә безнең корылмалы кисәкчекләр үткәргечләр буенча хәрәкәт итә һәм үткәргечләргә хәрәкәт итүгә каршы торучы ниндидер зурлык ул үткәргечләрнең һәм анда булган элементларның каршылыгы. Шулай итеп, электр тогы белән танышканда без берничә яңа төшенчә белән таныштык. Беренчесе аның көчәнеш, икенчесе аның ток, өченчесе аның корылма һәм дүртенчесе каршылык. Көчәнешне билгелиләр У хәрефе белән, ток билгеләнә инглиз телендәге I, ягъни без әйтәбез I хәрефе белән, корылма билгеләнә кечкенә Q хәрефе белән, ә каршылык билгеләнә инглиз телендәге R хәрефе белән. Көчәнешне без исәплибез вольтларда, токны без исәплибез амперларда, каршылыкны омнарда һәм корылма кулон ярдәмендә. Һәм бу зурлыклар үзара ничек бәйләнгән, без аларны ничек куллана алабыз, һәм аларны ничек исәпләргә, бу турыда без сезнең белән киләсе дәрестә сөйләшербез. Ә хәзергә безнең беренче дәрес тәмам. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сау булыгыз.